Исәнмесез, эфирда пенжешәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Яңа белемнәр артыннан яңа лицейга, Чаллыда 42-нче профиле лицей ачылды. Республика көне алдыннан хәрбиләрнең гаиләләренә бүләкләр тараттылар. Яңа белемнәр артыннан яңа лицейга, Татарстанда мәктәпләрне һәм балалар бакчаларын онлайн форматта кабул итү тантанасы узды. Объектлар мәгариф милли проекты кысаларында төзелгән, шулай итеп Чаллыда 42-нче профиле лицей ачылды. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Яңа 42-нче профиле лицей 1224 укучыга исәпләнгән, әмма яңа уку елыннан биредә 1530 укучы белем алачак. Мәгариф учреждениесен төзү күршедәге 42-нче мәктәпне бушатырга мөмкинлек бирде. Все учащиеся будут обучаться в первую смену. Несмотря на то, что есть некоторое превышенное количество учащихся, мы создадим максимально комфортные условия для обучающихся. Ждем вас в наш лицей. Бүгенге көндә сыйныфлар һәм педагогик состав тулысынча комплектланган дип уртаклашты мәгариф идарәсе җитәкчесе. Профиле лицейда 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфлар укыячак. Специфика данного образовательного учреждения – это предпрофильное и профильное обучение, начиная с 8 класса по различным направлениям. Это естественно-научные, физико-математические, педагогические классы, гуманитарные, то есть в зависимости от потребностей наших детей. Школа оснащена по всем требованиям, которые предъявляются к организации образовательного и воспитательного процесса. Яңа уку елында барлыгы 21 яңа мәгариф объекты, 11 мәктәп һәм 10 балалар бакчасы үз ишекләрен ачачак. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов аерым ассызыклаганча, мәгариф системасында иң мөһиме педагоглар. Нужны создать условия для наших педагогов, и эти современные школы должны служить во благо нашей республики, нашей страны, воспитывать, не только давать образование хорошее, это самое главное. Мы должны воспитывать патриотов города, патриотов района, патриотов республики и, конечно же, патриотов нашей страны. Сентябрьдә парта артына 500 меңнән артык укучы утырачак, шул исәптән 53 мең беренче сыйныф укучысы. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ватан һәм әни өчен хәрби хезмәткә контракт төзегән Чаллылы үз карарын шулай дип аңлатам. Аның алгы сызыкта булуына тиздән 1 ел була. Ул 1 тапкыр ялда булган. Республика көне алдыннан аның гаиләсенә азык-төлек җыелмасы тапшырдылар. Сугышчының әти-әнисе белән безнең төшерү төркеме дә танышты. Светлананың 47 яшьлек улы хәрби хезмәткә контрактны узган елның сентябрендә төзи. Знахарь кушаматлы хәрби хезмәткәр 3 ай дәвамында өйрәнүләр уза, шуннан соңына алгы сызыкка китә. Сам пошел, я его отговаривала, но он настоял. Он сказал, что за родину и за маму воевать надо, всех прогонять отсюда. Очень люблю, очень горжусь. Он всегда был таким и мужественным, и справедливым. Он хороший человек очень. Не пугается ничего. Акча өчен китмәде ди сугышчының якыннары, ул Ярославльдә күп акчалы эштә хезмәт куйган. Хәрбинең әтисе белдергәнчә, аларның улы патриот булып үскән. Аның өчен ватанны һәм якыннарны саклау өстенлекле бурыч булып тора. Оборона министрлыгы белән контрактны Чаллы хәрби комиссариатында төзегән. Я бы сам, может, пошел. Ну, уже старый. Не дай бог, конечно, сюда придут, я возьму, конечно, и винтовку в руки. Но как-то так. Я одобряю полностью его поступок. Полностью, целиком. Знахарь кушаматлы хәрби хезмәткәр ялда булган, ул хәзер Россия һәм тынычлык халык мәнфәгатьләрен яклый. Ул анда булганда исә аның гаиләсен онытмыйлар. Республика көне алдыннан Чаллы мэры Наил Мәхдиев исеменнән азык-төлек җыелмасы китергәннәр. Работа с семьями ребят, которые находятся на территории специальной военной операции, ведется ежедневно. В преддвериях праздников семьи мы посещаем, вручаем подарки. Мондый азык-төлек җыелмаларын Үзәк автозавод һәм Комсомол районнарында яшәүче хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләре дә алачак. Администрация хезмәткәрләре белдергәнчә, алар сугышчыларның туганнары белән һәрвакыт элемтәдә. Бу аларның өстенлекле бурычлары булып тора. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
20 ел үз һөнәренә тугры. Бүген без 82-нче көнбагышкай балалар бакчасы тәрбиячесе Ләйсирә Сабирова турында сөйләргә телибез. Ул ел тәрбиячесе республика күләм һөнәри бәйгесенең йомгаклау этабында 3нче урынны алды. Хәерле көн, балалар. Ничек хәлләрегез? Ләйсирә Сабированың һәр иртәсе шулай башлана. Ул 82-нче көнбагышкай балалар бакчасында балаларны туган телгә өйрәтү буенча тәрбияче булып 7 ел эшли. Безнең хезмәттә балаларны яратмыйча эшләп булмый ди ул. Үз дәресләрен ул һәр вакыт кызыклы һәм эчтәлекле итеп үткәрергә тырыша. Шуңа күрә дә ел тәрбиячесе бәйгесендә дә катнашырга булган. Анда катнашырга исә ул яңа белем, тәҗрибә туплау өчен барган һәм хәзер шуларны үз дәресләрендә файдалана. Шушы ел тәрбиячесе бәйгесендә Друдл шакмаклары белән үзебезнең авторлык уен әсбабы белән чыктык. Балалар бик яратып бу уен әсбабы белән уйныйлар. Әлеге уен әсбабы күп функциялы, балаларның уйлау сәләтен, образлы күзаллауларын үстерүгә юнәлдерелгән. Алга таба инде үземнең шушы программа буенча эшлибез без. Бу уен әсбабының программасы да бар, кичкенәләр төркеменнән башларга дип уйлап торабыз. Ләйсирә Сабировага яраткан сабыйлары гына түгел, аларның әти-әниләре дә ярдәм иткән. Шулай ук Резда Исаева җитәкчелегендәге коллективы да терәк булган. Бәйге нәтиҗәләре буенча педагог 3нче урынга лаек була. 82-нче көнбагышкай балалар бакчасында гомумән алганда талантлы педагоглар бик күп эшлиләр. Һәм инде без һәр даим алар шушы педагоглар үзләренең һөнәри осталыкларын үстерсеннәр өчен аларны кирәкле юнәлешләргә этәреп торабыз. Без бик күп бәйгеләрдә катнашабыз, шулай ук инде грант бәйгеләрендә катнашабыз. Отылган грантларга исә көнбагышкай балалар бакчасы кирәкле җиһазлар белән тәэмин ителә. Хәзер бирдә үзләренең тозлы бүлмәләре, шулай ук сенсорик һәм робот техникасы булган кабинетлары бар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Йоршалы мәктәпләрендә туклану өчен түләүнең яңа системасы. Уку елы башыннан белем бирү учреждениеларында укучылар республикада яшәүче балалар картасын алачак. Аның ярдәмендә туклану өчен түләргә, шулай ук аны тулы кыйммәтле банк картасы буларак кулланырга мөмкин булачак. Ул бушлай чыгарыла һәм бушлай хезмәт күрсәтелә. Республикада яшәүче балалар картасы бушлай чыгарыла һәм түләүсез хезмәт күрсәтелә. Мәктәптән алынган сылтама буенча заказ бирелгән карталар 15 сентябрьгә кадәр 2 офиста бирелә. Алар Ботинчук урамы 18 һәм Мәскәү проспекты 126 адреслары буенча урнашкан. 16 сентябрьдән шәһәр мәктәпләрендә уку йортыннан сылтама буенча чыгарылган карталарны бирү башланачак. Аларны алу графигын банк өстәмә хәбәр итәчәк. Шул ук вакытта чалалылар борчылмаска да мөмкин. Әгәр ата-ана уку елы башланганчы республикада яшәүченең балалар картасын алырга өлгермәгән икән, бала белем бирү учреждениесендә туклану өчен мәктәп укучысы картасы буенча түләүне дәвам итәчәк. Ул яңасын алганчы гамәлдә булачак. Шулай ук Акбарс банк ата-аналар игътибарын мәктәп укучысының иске картасын хәзерге вакытта махсус ябарга кирәкмәвенә юнәлтә. Балалар карталарын чыгару буенча барлык сорауларга банк сез экранда күргән кайнар линия телефоны аша җавап бирә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03.